Сәлем, bu Азатлыкның татарча подкасты. Без бүген 8 март алдыннан хатын-кызлар турында сөйләшеп алырга булдык. Хатын-кызлар турында кем сөйләшсен инде? Хатын-кызлар турында хатын-кызлар үзләре сөйләшәчәк. Бүген без студияда гына түгел, берничә шәһәрдә 3 хатын-кыз җыелышып утырабыз һәм шушы хатын-кызларның хукуклары, хатын-кызның роле, урыны, бәхете турында бераз сөйләшеп аласы килә. Студияда мин Эльвира Гарипова, журналист Алсу Кырмаш, ул хатын-кызлар темасын яхшы өйрәнгән, бу темага төрле проектлар авторы, Прагада яши. Һәм тагын бер кунагыбыз Шулпан Беккер, Европада ханым оешмасы идарә агзасы, 3 бала әнисе, Германияда яши. Сәлем, кызлар. Сәлем. Мин әйттем, берәр ир кешене шакырыйк моңа дип, шуты тәки уйламадык. Икенче юлы, яме? Беләсеңме, Алсу, теге WhatsApp-тагы чатларда 8 мартта кем беренче булып котлый? Хатын-кызлар. Хатын-кыз турында хатын-кыздан да әйбәтрәк сөйли дә алмас. Ярар. Нәрсә сөйләшәбез соң инде ул хатын-кызлар турында? Беләсезме, әйдә башта гомум темадан китик әле шундай. Хатын-кызларның хукуклары, аларның үсү мөмкинлекләре дөньяда, илдә һәм татар дөньясында. Теге әйтәләр ич, хатын-кызлар хәзер үзләренә хукукларны яулап алдылар да, һәм алар белән нишләргә белмиләр. Шул ук йорт хуҗалык эшләре дә үзләрендә калды. Һәм шул ук вакытта эшкә дә барырга кирәк, бала да карарга кирәк. Хуҗабикә дигәннән, әйдә Шулпаннан сорыйк инде. Иң зур хуҗалык идарәчесе Шулпан безнең. Шулпан, менә синең минемчә хукук безнекеннән дә күбрәк. Германиядә бит инде проблема юктыр хатын-кызларның сөйләлүзең турында. Минем турында сөйләргәме. Беренчедән, мин кайда яшәвебезне әйтеп китим инде. Без Түбән Саксониянең бер кичкенә авылында яшибез. Гаиләм белән, ирем һәм 3 бала белән без авыл хуҗалыгы оешмасында тагын бездән кала 2 гаилә белән шул авыл хуҗалыгын алып барабыз инде. Ул эшкә мин хәзер 2 ай гына әле эшли башладым ул оешмада. Моңынчы балаларны карап, өйдә өй эшен, бакча карап яттым дисәм дә була. Германияда бит инде ул теге электән Kinder, Küche, Kirche дигән шундый гыйбарә бар иде. Ул инде хәзер онытылган. Ул онытылган нәрсә хәзер. Монда һәрбер хатын-кыз үзе мин карьера ясыйм дип эшкә чыгып китә, балаларны теге яслегә илтәләгән 8-9 айлык бала яслегә кирип кала, әнисе, әтисе эштә була инде. Күбесенчә шулай монда. Шулпан авыл җирендә дә шулай бит, диме бит? Авыл җирендә дә шулай. Мин дә үземнең балаларымны 1 яшь тулуга яслегә керттем. Үзең өйдә утыра торыпмы? Өйдә утыра торып, Хәзер татар хатын-кызларын эшләтә сине. Кайнанаң ачуланмадымы шуның өчен үзең карамыйсың балаңны дип? Кайнанам минем бездән җыраграк яши дим. Ул юк. Бу безнең гаиләгә катышмагыз, без беләбез, үзебезчә эшлибез. Шуңа күрә алар теге катыша торган гадәтләре юк аларның. Үзебез теләгәнчә эшләдек диемме. Менә син эштә вакытта үй эшләре кала инде, аларны кайчан эшлисең? Яисә ирең булышамы, ничек оештырасыз аларны? Бу бик кызык сорау, әйткәнчә, әле 2 ай гына минем эшкә чыкканыма һәм 6 атна әни монда иртәгә самолетка утырып өйгә оча. Бик кызык вакыт булачак. Икенче атнага 1-2 тапкыр килеп җыштырып китәләр инде. Мин монда сиздем ниндидер ялган тоннарың бар. Нишләп уяласың син монда? Кыенсынмыйсыңмы дип сорамакчы. Ялмыйм. Бездә бит инде ул татарларда теге синең өеңә килеп чит хатын-кыз җыштырып китсә, ул бит инде теге башка сыймаган нәрсә. Шулай ук чакырам кайбер чакта. Ләкин килер алдыннан bütün әйберне җыштырып куям. Чөнки үземдә кыенсынам, кеше килер дә күрер, ой, моның да монда пешрак, моның туалеты җуылмаган дип.
Biz şimdi başlarda ellenirseler oturayım. Ragatidir indi olayım. Менә син соравны Монда немецлар беләсезме нәрсә диләр? Килгән шу түгел, конак киткәч җыштырга килектиләр. Ансы инде безгә бөтенләй туры килми торган әйбер. дезинфекция ясарга Әйе. конактан соң. Эльвира сорады бит, дөньяда хокуклар һәм татар дөньясында хокуклар. Менә без хәзер шушы сөйләшү белән минемчә татар дөньясына кирип киттек. Менә бу безнең башта безнең тәрбиядән килгән ниндидер тарлык дип әйтимме, гореф гадәт дип әйтимме, кем ничек әйтә инде аныймы? Менә шундый әйберләр бар. Менә булар чыннан да нык начармы алар? Менә аларны тәнкыйтьлисеме? Безнең менә шушындый эшкә мөнәсәбәтебез, балаларга мөнәсәбәтебез ничек уйлыйсыз? Начар дип әйтеп булмый, без бит төрле культуралардан килгән кешеләр, анда үзенчә бер төрле, монда үзенчә бер төрле караш. Бөтен нәрсәгә дә, ул бит әле хатын-кызларга гына түгел, бөтен тормышка, балаларга, эшкә. Ул бер яктан менә чынлап та татар хатын-кызы бөтен нәрсәгә дә өлгерергә тырыша, эшенә дә бара, инде эшли, чөнки өендә эшләмәсә кыенсына, анда туганнары нәрсә дип әйтер, күршесе ни дип әйтер, керер дә анда күрер, синең шкафыңда сөлгеләр тезелеп тормый, булай гына ята икән дип. Менә шундый бездә кеше ни әйтер дигән әйбер прям нык ята. Минем үземдә дә бар ул, башкаларда да бар. Бу үзенә зыян китерә, чөнки үзе эштә арган, талган, ләкин бу нидән чыга алмый. Миңа калса, мин дә килешәм, бу үзенә күрә бер дисциплина бирә. Ләкин хатын-кыз үзенең арыганын, яисә арыганга җиткәнен аңларга тиеш һәм ярдәм сорарга курыкмаска тиеш. Иреннәнме, әнисеннәнме? Ошый икән, менә хатын-кызга ул сөлгеләрне төреп кую, менә ошый икән, атнасына ничә тапкыр, төрсен ул аларны. Зарланмасын. Ләкин зарлана башлый икән, димәк ки, хатын-кыз арыган, аңа ярдәм кирәк, аңа ярдәм кулы сузарга кирәк дигән ачык җәмгыять булырга тиеш, ачык мөнәсәбәт булырга тиештер дип уйлыйм. Азатлык радиосы, татарча подкаст. Сез теге Синтия Никсонның YouTube'да видеосын күргәнсездер инде, аны татарчага да тәрҗемә иттеләр, Лейла Лерон командасы. Ничек әле? Син чын хатын-кыз? Алар чын хатын-кыз бул диләр. Уйнатасыңмы? Уйнатыйммы? Уйнат. Алар чын хатын-кыз бул диләр. Итәгең бик кыска. Итәгем бик озын. Шалбарың сыланып тора, тәнеңне күрсәтмә. Ботларыңны ачма, күкрәкләреңне күрсәтмә. Эчке киемеңне күрсәтмә, хыялланырга урын калдыр. Тыйнак киен, кызыктырып йөрүчеләрдән булма. Иратлар үз-үзләрен кулда тота алмый, иратларның үз ихтияҗлары бар. Бераз тәнеңне күрсәт, сексуаль бул, матур бул, провокатив булма. Карадан киен, биек үкчә ки. Артык матур киенгәнсең, син начар киенгәнсең, яулык ки. Бу да тарча түгел. Алар чын хатын-кыз бул диләр. Артык таза булма, Артык ябык булма. зур булма. Кечкенә булма. Токмаш бас. Бәлеш пишер, ябык. Күп ашаудан Менә шундый аңлашылды. Ягъни хатын-кызга җәмгыять куйган лимитлар, таләпләр кабул итәргә ярамый буларны. Һәр хатын-кыз үзе хәл итәргә тиеш, нинди буласын. Шулпаннан сорыйм һәм Эльвирадан мин дә сорыйм әле. Менә мондый таләпләрне чыннан да җәмгыять куямы, яисә хатын-кыз үзенә куямы? Токмаш кисәргә кем куша? Менә кушамы, яисә үзебез теләп кисәбезме? Мин кичкенә булганда әни кушты, хәзер әни ярый кушкан, әле өйрәнгәнмен дип хәтерләп үзем басам. Ул җәмгыятьтә дә бар бу һәм шуннан килгән ул генетика дәрәҗәсендә хатын-кызның үзендә дә утыра. Татар генетикасы. Үзендә дә утыра һәм син кеше әйткәнче курка башлыйсың. Мин дөрес киенәмме? Мин шушылай, мин бүген кызыл помада сөртеп дөрес эшләдемме? Мин токмаш киселмәгән, мин бүген кунакларга бәхетледән алып кайтылган токмаш белән аш пешерсәм, алар миңа нәрсә ди? Алар бәлки бер нәрсә дә әйтмәсләр. Миңа 40 яшь, мин бәлеш пешерә белмим. Миңа менә 40-тан артык мин пешермим. Кичә шәбәй бер әйттең пилмән турында әйт әле. Бер иптәш кызың. Бер иптәш кызым әйтә, мин пилмәнне 10 елга бер генә ясыйм бүген үзем. Әле минем тагын 8 ел бар ди. Менә шундый дзен дәрәҗәсенә җиткән ул кыз. Без мин ул дәрәҗәгә әле җитә алмыйм. Шулпан, менә син ерак бит инде татар дөньясыннан, синең авылыңда татарлар юк. Синдә бармы шундый бер читтән басым?
Менә ул шундый кыска үзе Мин- татар, үзе кыска итәк киеп йөри. Шулай әйтү дигән әйбер бармы ул синең даирәдә? Минем гаиләдә дисеңме? Юк, менә шуның синең тирә-як мөхиттә кешеләр, күршеләр, авылдашлар, анда туганнар. Бездә Әйе. юк, монда һәрбер кеше теге үзенең өендә үзен карап кына яши дим. Алман халкын аңлаган, белгән кеше аларны кешегә беренче ничек дип әйтим, впечатление ул бик елмаеп, Ягымлымы? Ачык, ягымлы, ачык кеше кебек күрәсең аларны, өендә синең турында нәрсә сөйләгәнен белмисең. Теге без бит татарлар инде туры нәрсә уйлыйбыз, шуны әйтәбез. Ну, тукта, Алман менә халкы андый Чулпан түгел. нәрсә сөйләгән белмисең дисең, начар әйбер сөйлиләрме? Бармы шундый мисаллар? Ул инде начар әйбер дип безнең өйдә хәзер бик зур иң беренче тема бөтенебез бергә утыру теге кашкыннар, чит илләр кешеләре монда караш, чит илләр кешеләренә әйме. Синең үзеңә караш нинди булды, менә килен булып төшкәч? Җиңел булмады дим, әйме, аларны да аңларга була. Теге чит кешесе, бер белмәгән кеше, нәрсәгә килгән ул монда, яратып килгәнме ул безнең гаиләгә, әллә Алман илендә калыр өченме, әйме, аларны да аңлыйм мин. Әмма ләкин теге ничә 12-13 ел торабыз инде без монда хәбәргә, аларның ул уйлары бетте, әйме, алар бетенчә үз инде хәзер мине үз гаиләләренә керттеләр, мин аларның гаиләләренең гаилә кешесе. Әмма ләкин чит кешеләрдән барыбер теге сизелә, әйе бу, мин бит инде йөзем белән дә алман кешесенә ошамаган, чит кешесенә ошаган, әйме. Әйе, бик сак кына сөйләшәсе килмәгәндә сөйләшмиләр, кирәк булса гына сөйләшәләр димме. Без бер көнне иртә белән ашап утырганда миңа Маратны беләсең бит инде. Ул икенче улым минем 6 яшь белән миңа, әни, мин куркам ди. Әйтәм, нәрсәдән куркасың? Синең өчен куркам, син бит монда тумаган, син бит чит ил кешесе ди. Әле бу берничә атна элек кенә, әйме, ул теге тема менә мондагы җәмгыятьтә беренче тема. Беренче сөйләшү тема, әйме. Шуңа күрә балаларга да барып җиткәч инде бу балалар да ишетеп, радиодан ишетеп, ул аларны куркыта башлый. Әйме. Балакай. Шуңа күрә нәрсә дип әйтәсем килә инде минем, сез әйтегез әле бер нәрсә. Менә хатын-кызлар хукукына кайтсак, синең менә шушы 12-13 ел яшәгәндә Чулпан берәр сүз әйткәннәре булдымы? Менә хатын-кызлыгың турында. Ашарга пешерә белмисең яки өеңне матур җыештырмагансың, чәчәкләр утырт, син ул бит әле ул чәчәкләр дә утыртмый, мәсәлән. Чулпан утырта. Юк, шушы. Чәчәкләр утыртам. Чулпан ул хыял, просто хыял хатын, ул барсында эшли дә. Минем бакчам, минем җәннәт, әйме. Ул мин бакчама чыгып китсәм, бөтен дөньямны онытам. Юк, минем ирем, минем бәхетем дим, ул минем миңа ярдәм итә бөтен эштә, минем өчен һәм ул миңа бер начар сүз әйткәне юк. 12-13 ел эчендә бер начар сүз әйткәне юк. Кәефләр начар булганда, син эштә, мин өйдә утырам, менә бер нәрсә эшләмичә дисәм дә, ничек инде син бер нәрсә эшләмисең? Безнең өйне кем алып барасың? Безнең тормышны кем алып бара? Безнең балаларны кем карый, кем үстерә, кем тегендә монда җиртә дип, ул мине үземне кечерәйтмәскә куша, әйме, булыша. Алайса сиңа 8 мартка чәчәк көтмисең инде син. Синең көн саен 8 март. Минем көн 8 март, әйе. Менә бу сорау бирәс килгән, чынлап та хатын-кызның бәхете ирдәнме ул? Чулпан, үзең шундый булмасаң, син булай бәхетле булыр идең микән? Син никадәр менә кияүгә чыккач шул кадәр нык үзгәрдеңме? Үзгәрдем, үзгәрергә туры килде, әйме. Татарстаннан монда күчеп килгәч, беренчедән бер культурадан икенче культурага килүе инде, ул кешене үзгәртә. Аннан соң син миграция идарәләренә җиреп, алар сине өйгә кайтарып җибәреп, ирең белән барасың, ирең белән барган эшләреңне эшлисең, әйме. Алар сине теге кешерәйтеп кайтарып җибәрәләр дисеңме? Баштан җәмгыятьтән үзеңне изолировать итәсең. Ишеңдә сугыш бара, нишлим икән дисең. Син бит андый буласың килми, синең җәмгыять кешесе, синең кешеләр белән аралашасың килә, чыгарга кирәк,
икенче яктан теге тор урынында гына дип әйткән кебек, име? Аннан соң уку, безнең укыган дипломында раслатыр өчен, раслату гына җитми, әле аны сиңа тагын 2 ел укырга кирәк, һәм ул укуың белән әле син эшли аласың, эшли алмыйсың, ул тагын теге гел укуда. Мин хәзер теге бюро эшен башлагач, курсларга йөри башладым һәм теге бик булыша инде ул. Гел укырга тырышам. Тырышам инде үземнең шәхси үсешемне алга алып барырга. Ягъни ирең сиңа булыша, ул сиңа илһам бирә, балаларың сиңа илһам бирә. Ләкин син үзең дә тырышасың бәхетле булырга. Шулай бит, бер формула ясарга маташам мин монда. Бәхет, хатын-кызның бәхете ирдәме ул, балалардамы? Минем бер танышым әйтә, кияүгә чыкканчыга кадәр шул кадәр кияүгә чыгасы килә иде. Шул минем бәхетем шулдыр дип уйлыйдым ди. Балалар табу дип уйлыйдым ди. Хәзер миңа 40 яшь, анда аның әле аның балалары күп, тоже 3-4. Һәм ул әйтә, мин child free икән. Ягъни менә шушы нидән соң аңладым, мин шундый бала тапмасам да үзем генә дә яши алам булганмын икән ди. Хатын-кыз бәхете ирдән торамы дигәннән, име? Мин аптыратып бетердем инде сезне барыгызны. Мин Мишель Обама китабын тыңлап бетердем хәзер, аудио китабын. Укырга вакыт юк, урамда тыңлыйм инде. Шунда Мишель Обама инде, бит аның мөмкинлеге диярсез. Аның бөтен дөнья аның кулында иде. Шул 8 ел бигрәк тә инде ире президент булганда. Бик кызык итеп язган, китапка тукталмыйм. Мөмкинлек булса, тыңлагыз, укыгыз. Супер шәп китап, ул бөтен телләргә тәрҗемә ителгән инде хәзер. Татарчадан кала әлбәттә. Ләкин бер әйбер язган анда, ул аның цитата итеп бирелгән дә бөтен җирләрдә хәзер. Ире Барак Обама сенатор итеп билгеләнгәндә инде, сайланганда, булар әлбәттә өйдә бик еш күренми инде, ул бик күп эштә була, кайтмый. Мишель инде шундай традицион классик гаиләдән инде кичке аш бергә булырга тиеш, балаларны бергә яткырырга кирәк, китап укырга фәлән дигән дип шулай итеп тәрбияләнгән бала. Шуннан соң бу инде ире кайтып җитми. Бу инде чисти авыруга сабыша башлаган, психологка барган. Шуннан соң тормышын бөтенләй үзгәрткән. Менә кичке аш, кичке сәгать 6-да. Шуннан соң безнең менә мондый программа кызлар белән фәлән сәгатьтә ятабыз. Ире кайтып җитәсе килсә, тормышын шулай җайласын, эшен кайтып җитсен, аннары эшкә китсен, яисә өйдән эшләсен соңрак. Ләкин менә без 6-дан 7-гә кадәр ашыйбыз, яисә якшәмбе көнне безнең фәлән сәгатьтән фәлән сәгатькә менә анда олы кызының футбол уены, шуны күрәсе килсә, килә икән, оештыра тормышын, килә. Һәм иң кызыгы, ул чыннан да эшли башлаган, шулай итеп оештыра башлаган. Аның шундый цитатасы бар Мишельнең: "Без ирләр артыннан чапмыйбыз, ирләр үзләре үз тормышларын безнең белән булыр өчен оештырырга тиеш" дигән. Ирләрне, аларны ничектер көтүп алырга, көтүп утырырга кирәкми, алар синең белән буласы килсә, синең белән бәхетле буласы килсә, аны оештырырга сәләтле дип уйлыйм. Менә шундый бер әйбер әйтәсем килгән. Сез Азатлыкта татарча подкаст тыңлыйсыз. Студияда Алсу Курмаш, Эльвира Гарипова һәм Чулпан Бекер. Без хатын-кызлар турында сөйләшәбез. Азатлыкта бу атнада бик шәп серия чыга. Хатын-кызлар олырак яшьтә дип әйтмим инде, олырак хатын-кыз дип әйтү вачы килешми. Хатын-кызлар үткәненә карап, әйтик 20 ел элекке үзенә карап, үзләренә киңәшләр бирәләр. Минемчә, менә безнең яшьтә андай берне карау шәп. Яшьләргә белмим, бәлки яшьләр аңламаслар, ләкин менә безнең урта яшьләрдә ул әйберне без бөтенләй башкача карыйбыз. Безнең әле тормышта нәрсәдер үзгәртергә вакытыбыз бар. Комплекслардан арыну вакыты да бар. Һәм без инде ниндидер уңышка ирешкән. Ул уңышны үзебез бәяләргә дә тагын безгә кирәкме нәрсәдер, яисә шушында тынычланыргамы дип хәл итә алабыз. Менә шуларны да тыңлатыр идек без, хәзер тыңлатыйммы? Рима Ибраһимованы. Танылган хатын-кызлар Татарстанда үзләренә киңәш бирәләр. Менә хәзер белгәнне белә торып, үземә нинди киңәш бирер идем дигән. 18 яшемдәге кызга нинди киңәш бирер идем? Менә бу Рима Ибраһимова. Әгәр менә мөмкинчелек булган булса, мин хәзерге вакытта әйтер идем, семья белән, якыннарым белән заграк, гел теге концертлар биреп бирү түгел, заграк семья белән яшәр идек.
Мин билгеле әйтер идем, бик дөрес эшләгәнсең, шушы юлны сайлап дип. Мин бик риза, бик үземнең шушы юлны сайлап, шушы сәхнәдә эшләвемә, шулай тамашачыларга хезмәт итүемә. Күбрәк тырышлык булган булса, әйбәтрәк булган булыр иде. Менә тырышлык кирәк һәр эштә дә, төрле яктан. Сәхнә чөнки бик күп тырышлык сорый, анда җырлау гына җитми, мәсәлән, сөйли белергә дә кирәк, бии белергә дә, үзеңне тота белергә дә кирәк. Менә аларның барысында сәхнәдә күрсәтә алырлык дәрәҗәдә җитәрлек итеп тырышып эшләргә кирәк. Менә якынча шулай. Иң кызыгы, күбесе хатын-кызлар әйтәләр, мин берничәсен тыңладым инде. Сайлаган юлыбыздан канәгать, ләкин менә кемдер әйтә, туганнарым белән күп булмадым, шулай туганнарым белән күбрәк вакыт уздырырга кирәк иде ди. Икенчеләре әйтә, тагын бер бала табырга кирәк иде ди. Ягъни алар татар хатын-кызлары хокуклары белән канәгать, барсыдан алар булдырганнар. Ниндидер бик нык шундый шәхси әйберләрне эшли алмый калганнар кебек тоела миңа. Алар барысы да шундый үз-үзләрен тапкан һәм танылган кешеләр, уңышка ирешкән, менә именно шушы эшләрендә уңышка ирешкән кешеләр. Бәлки аларның менә шушы күп эшләүләре гаиләгә бераз хилафлык китергәндер. Әмма гаиләдә генә яшәгән һәм гаилә бөтен тормышын гаиләгә генә багышлаган кешене сораштырсаң, ул бәлки әйткән булыр иде. Миңа укырга кирәк булган, миңа эшкә урнашырга кирәк булган, миңа үземне башка өлкәләрдә сынап карыйсы кирәк булган дип әйтер иде бәлки. Сез нәрсә дип әйтерегез үзегезнең яшь чагыгызга? Мин бу турда бик күп уйладым. Күңелемә үтте бу минем дөресен генә әйткәндә, көтелмәгәндә. Һәм бөтен тормышымны ничектер күз алдымнан кичердем яңадан. Нәкъ шул ук юлны сайлаган булыр идем дип уйлыйм. Бер генә әйбер, минем бик күп вакытым бар элек. 20 ел элек, 25 ел элек минем вакытым шул кадәр күп иде. Мин сәгатьләр буе, тәүлекләр буе диванда ятадыр идем. Хәтта китапта укымыйча. Менә мин шуны бик яхшы хәтерлим. Ул авылда ятулар, менә бер нәрсә эшләмичә, теләсә нәрсә. Бәлки ул кирәк булгандыр, ләкин менә шул кадәр әрәм ул вакытлар. Башның иң чиста чагы, мөмкинлекләр дә булгандыр. Мин аны эзләмәгәнмен инде, кемдер әйтүче булмаган. Ул 17, 18, 19 яшьләр. Җәйге каникулга кайтасың 2 ай буена. Бер нәрсә эшләмисең. Бер нәрсә. Яра физик шул бакча утаганбыз инде. Каядыр йөрергә, барырга, укырга, белмим инде. Менә шунысы әз генә әрәм, ләкин хәзер дә нитеп була аны оештырып һәм вакытыңны оештырып. Хәзер әлбәттә ул йокы хисабына булачак, балалар белән булу хисабына булачак, ләкин була. Әнә Шулпан һаман укый бит әле. Шулпан, син нәрсә уйлыйсың? Мин нәрсә уйлыйм? 20 ел элек мин мәктәптә идем әле. Теге диванда ятуларны мин бик истә калмаган инде. Ул теге без авыл җире кешесе бит мин. Авыл җирендә яшәп үскән кеше, эш күп була. Тегендә чабасың, монда чабасың, әниләргә булышасың дип. Әмма ләкин син әйтү нәрсә дөрес, ул безгә теге юлны күрсәтүче кеше булмаган димем. Менә мондый мөмкинлек бар, мондый мөмкинлек бар, моны эшләп кара, тегене эшләп кара. Без бала чакта үзебез ничектер мәктәпкә барабызмы, аны эшлибезме, теге хәтта үзеңә эш сайлау вакытында да гына, теге кая кирергә, укырга кирергә, нәрсә булыйм икән, нәрсә эшлим икән дигәндә дә син үзең генә анда, үзең генә торасың ул мәсьәлә белән, син үзеңә уйларга кирәк. Монда бит менә чагыштырсам, мондагы тормыш белән, мондагы балалар белән, аларның мәктәптә үк инде төрле практикалары бар. Алар берәр оешмага барып, сорап, сездә бер көн эшләп карасам ярыймы? Сезнең эшегез белән танышсам ярыймы дип. Аларның шундый мөмкинлекләре бар. Аннан соң алар мәктәптә үк берничә айга бүтән илгә китеп, бүтән тормыш, бүтән кешеләрне таныша алалар. Менә шундый мөмкинлекләр булмаган бездә, шушы бик кызганыч. Нишләргә киңәш бирер идең үзеңнең менә 18 яшьлек чагыңа? Бүгеннән торып,
18 яшьлек Чулпан, син булай эшләмәскә иде сиңа. Менә булай эшләргә кирәк иде. Яки син канәгатьме үзеңнең үткән юлыңа? Мин канәгать, мин канәгать, мин ул вакытта университетка кергән чагым булган, немец телен өйрәнгән, немец теле укытучысы булып эшләмим мин бүгенге көндә, ләкин Алманиягә килеп, минем ирем белән танышып, монда тормыш корырга кирәк булган. Азатлык радиосы Татарча подкаст. Без кызлар шундый шәп сөйләшеп утырабыз, ләкин бер теманы оныттык. Әлбәттә, без бу безнең якын танышларга кагылмыйдыр, бәлки бардыр танышларыгыз бу гаиләдә көч куллану. Менә бу иң төп хокук. Калганнары беләсезме, ашарга пешерәм, пешермим, өйне җыям, җыймыйм. Бу шундый чүп, менә шушы авыррак тема белән чагыштырганда. Шуңа күрә иң төп хокук ул менә шушыңа түзмәү. Иреңме, гаиләдәге башка ир кешеме, хатын-кызмы тарафыннан ниндидер көч куллану булса, шушыңа түзмәскә өйрәтү, шушыны ярдәм сорый белергә өйрәтү, яңадан инде менә шушы кирәк булса ярдәм сорый белергә өйрәтү, ул безнең менә әниләр буларак та, хатын-кызлар, активистлар буларак та, журналистлар буларак та төп бурычыбыз дип уйлыйм. Юкмы андый очракларыгызны ишеткәнегез, белгәннәрегез юкмы, һәм нинди ярдәм була ала андый хатын-кызларга? Андый очраклар бар инде ул күп очракта хәтта кул күтәрү белән генә дә бәйле түгел. Ниндидер менә теге хатын-кызның бездә бит инде хатын-кыз 3 ел декретта утыра, бакчага бирү мөмкинлек юк, яслеләр юк, няня алу, бала караучы табу, шулай кыйбат, андый әйбергә, мәсәлән, шул безнең башка туганнар бик кырын карарга мөмкиннәр. Һәм хатын-кыз утыра бала белән, аның акчасы юк. Ир кеше шул акча бирмәенчә көненә 100 сум, көненә 50 сум анда ипигә, сөткә генә биреп, шундый ниндидер басым ясап, хатын-кызны бөтенләй битереп, ана шундый гаиләләрне беләм. Андый гаиләләрне беләм, ләкин алар да бер нинди теге ярдәм сорау дигән әйбер юк. Ул андый хатын-кызлар үзләре генә каламы бу бәла белән? Бу бәла бит чыннан да. Үзләре генә кала. Күп очракта үзләре генә кала. Менә күп дигәндә ул WhatsApp-тагы кызларга, ниндидер аралашкан яки бер туганына сөйләргә мөмкин. Менә мондый очракларны киметү, әлбәттә, бу минемчә Русиядә генә түгел. Бу башка илләрдә дә булырга мөмкин. Чулпан, синең бармы андый танышларың Германиядә? Андый танышларым юк, дөресен әйткәндә. Ләкин андый хәлләр турында ишеткәнем бар инде. Дөресен әйткәндә, андый кешеләргә ничек ярдәм итәсең? Алар ярдәм сорарга да куркалардыр дим мин, чөнки әти-әниләрдәге булыша алмаслардыр дим мин. Төп проблема менә монда шул. Ярдәм сорар кешең булмау. Кайбер әниләр дә шулай нитә бит әле. Ярар инде ирең белән яшә. Кияүгә чыктыңмы? Менә тор инде. Ул хат бездә татарда бар инде. Барган җиреңдә таш бул анда. Умерлатык умерла ул урыста да. Ага, дөрес, ул бик зур проблема. Әнисе әйтсә, кил кызым, кайт минем яныма, кит аннан дисә, ул хатын-кыз күпкә бәхетлерәк булыр иде. Азатлы. Менә беләсезме, без көлә башладык бу подкастны. Теге баламны, Чулпан, син әйттең дә, баланы 1 яшь тулгач яслигә бирдем дип мин көлгән идем бит, үзең өйдә торыпмы. Менә бу системадан килә. Ни өчен көнбатыш илләрендә хатын-кызлар бала 3 ай тулгач, 7 ай тулгач, менә Амстердамда мин беләм 4 айдан ук яслигә биреп була. Анда аларны карыйлар, ул дәүләт яслилары, чөнки хатын-кыз эшен дәвам итсен, аның акчасы булсын. Гаиләләр таркалмый ул хатын-кыз эшкә чыкса. Киресенчә, гаиләләр ныграк була, ирләр дә җаваплылыкны күбрәк сизә. Хатын-кыз да җаваплылыкны күбрәк сизә, һәм күбрәк әйбергә өлгерә дә ул. Хатын-кыз бала тапкач бит инде башында аның процесслар була, инде депрессиягә бирелә, гормоннар, аларны инкар итәргә ярамый. Бу чыннан да шулай. Һәм аңа тизрәк эшкә чыгу, ул менә бу психологик яктан тизрәк аякка басырга ярдәм итә. Шуларны җәмгыять аңлый Көнбатышта. Шуңа күрә аларны куып чыгармыйлар эшкә. Алар чыннан да бу шулай яхшырак булуы исбатланган инде.
Әйе. Әйе. Мин шушы сүзләрне ишеткәннән соң казаннарның реакциясын уйлап утырам. Менә казаннарның реакциясе бик кызык булыр. Менә безнең бу подкастны ишеткән ханымнар, ирләр дә тыңлар дип өмет итәм. Ирләргә сәлам. Тыңлагыз һәм реакциягезне җибәрегез әле. Бик кызык булыр безгә. Кая җибәрсеннәр, Эльвира? Безнең подкастны беренчедән Азатлык сайтында тыңларга мөмкин. Ул YouTube'да Азатлык аккаунтында бар, Instagram'да бар. Соңрак без башка платформаларга да чыгарга җыенабыз ала бирсә. Һәм фикерләрегезне сез Азатлык сайтында калдыра аласыз һәм анда безнең email язылган. Сез шунда җибәрә аласыз. Instagram'да рәхәтләнеп бу теманы шәйнәргә мөмкин. Языгыз. Һәм бу теманы дәвам итәрбез. Бу 8 мартка гына сөйләшмик бу турыда. Без бу 8 март уңайыннан җыелдыкмы ни әле бу? Мин әле онытканмын да. 8 март буатнан алсу. Эльвира, сиңа чәчәк бирәләрме 8 мартка? Мин чәчәк бирәләр. Везет. Чәчәк бирәләр әлегә. Сиңа везет. Шулпан сиңа? Мин аңа бик нитеп карыйм инде. Мин үзем алып кайтам. Эльвира, югал әйтмә инде, бирсеннәр. Мин шуны уйлап куям, ничә сум торды микән инде бу. Ул акчага тагын, ул акча бар, әллә нәрсә эшли алмыйсың, булсын инде, ул чәчәк ярар. Ярар, ул күңелне күтәрә. Мин чынлап та үзем дә чәчәк алырга бик кыйынсынмыйм. Ул шундый күңелләрне күтәрә. Чәчәк телибез икән, чәчәк барып алып кайтабыз. Көтеп утырмагыз, кызлар. Барыгыз алып кайтыгыз. Хатын-кызлар хокуклары турында сөйләшкәндә дә Җәмгыятьтән, ирләрдән айырып дөрес, дөрес. Яратам синең белән сөйләшергә, Эльвира, чөнки мин фикерне башлый беләм, тәмамлый белмим. Хатын-кызлар хокуклары җәмгыятьтән һәм ирләрдән һәм безнең туганнардан, гаиләләрдән айырып карау дөрес түгел. Әйе. Без җәмгыятьнең берелеше һәм хокуклар булсын өчен һәм алар бозылмасын өчен бөтен җәмгыятьнең сәламәт булуы кирәк, сәламәт акыллы булуы кирәк һәм моңа бөтен кешенең тырышуы кирәктер дип уйлыйм. Әйе. Алсу бик матур һәм дөрес итеп әйттең. Рәхмәт, бергә әйткәнгә шулай ул, үзем генә әйтә алмасам. Барыбыз да бәхетле булыйк, рәхәт яшик. Бу Азатлыкның татарча подкасты иде. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Сау булыгыз.